Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Зур һәм тиз табыш тәбедәм. Әлмәттә яшәүче хатын-кыз кырыгалдар кармагына эләккән. Акча эшләргә теләүчеләрне ничек алдылар һәм белгечләр нәрсә турында кисәтә? Машина йөртү хокукы автоматик рәвештә озайтылачак. Документ алу тәртибе ничек үзгәрде? Автомобиль йөртүчеләрне тагын нинди яңалыклар көтә? Кайнар йөрәкләреннән җылы өләшәләр. Укучылар окоп өчен шәмнәр ясауга кушылды. Үзгә дәресне православие динен тотучы волонтер үткәрде. Бушлай сырның кайда булуын киләсе сюжетыбыз герое белән. Әлмәттә яшәүче хатын-кыз мошенникларны ярты миллион сумга диярлек байыткан. Интернетта ул җиңел һәм күп акча вәгъдә итүче эш турында игъланга тап була. Бары тик акча салырга һәм көтәргә генә кирәк. Акция сатудан 80% чиста табыш алырга тиеш булган ханым. Инвестор мошенниклар кармагына эләккәнен бик соң аңлый. Әлмәттә яшәүче ханым акча эшләргә булган, ләкин 427 мең сумлык кредит белән калган. Кыз акча эшләү ысулын табарга була. Интернет киңлегендә Әлмәттә яшәүче 27 яшьле хатын-кызны бер белдерү кызыксындыра. Анда тиз өйдән чыкмыйча һәм хәтта диваннан да тормыйча тотрыклы хезмәт хакы алырга тәкъдим иткәннәр. Зыян күрүче рекламаны кайсы сайттан тапканын хәтерләми. Аның каравы, мошенниклар шунда ук кыз белән элемтәгә керәләр. Зыян күрүче белән мошенниклар элемтәгә керә һәм акча эшли башларга тәкъдим итәләр. Аңа сатылган акциялардан табышның 80% күчерергә вәгъдә бирәләр. Ул 14 гыйнварда 1000 сум акча сала, тик шулай ук кире уйлый һәм акчасын кайтарырга карар кыла. Ләкин аны кире кайтару өчен 9 тапкыр күбрәк акча түләргә кирәк икән. Кырыгалдарлар хатын-кыздан $150 сораган. Бу якынча 9800 сум тәшкил итә. Тик аферистлар әлеге акчалардан да канәгать калмый. Мошенниклар аның белән әңгәмә корганнар, хезмәттәшлектән туктамаска өндәгәннәр һәм 3 кредит рәсмиләштерергә инандырганнар. Нәтиҗәдә хатын-кыз 426733 сумлык берничә кредит рәсмиләштергән һәм аларны мошенникларның счетына күчергән. Әмма 1000 сумын кире кайтара алмаган. Соңра хатын-кыз полициягә мөрәҗәгать итә. Зур күләмдә мошенниклык мәддәсе буенча җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Кырыгалдарларга 6 ел ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Бушлай сыр тәбедәм. Әлеге гыйбарә турында хукук сакчылары онытмаска киңәш итә. Тиз һәм җиңел табыш турындагы һәр белдерү аферистлар тарафыннан уйлап чыгарылган тузак дип өсти белгечләр. Машина йөртүчеләр өчен мәгълүмат. Дәүләт автоинспекциясенең теркәү имтихан бүлеге 2022 елның 1 гыйнварыннан 2023 елның 31 декабренә кадәр машина йөртү таныклыгы автомат рәвештә озайтыла дип искә төшерә. ЮХИДИның икенче яңалыгы исә күңелсезрәк. Ел башыннан дәүләт хезмәтләре порталы аша акчалата җыеннарга 30% ташлама гамәлдән чыгарылды. Нет необходимости стоять в очередях, гражданин обращается в удобное ему время. Машина йөртү таныклыгы буенча бер каяда мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Җирле теркәү имтихан бүлеге һаманда әлмәтләрнең машина йөртү хокукларын тиз арада озайтуга кагылган күп кенә мөрәҗәгатьләр теркәгән. Россия Федерациясе хөкүмәтенең 2022 елның 9 апрелендәге карары буенча машина йөртү таныклыгының срогы узган елның 1 гыйнварыннан быелның 31 декабренә кадәр чыга икән, борчылырга урын юк. Это означает, что не нужно обращаться в какой-либо... Мондый очракта дәүләт автоинспекциясенең нинди дә булса бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Таныклык автоматик рәвештә 3 елга озайтыла. Автоматически он продлевается на 3 года. Акчалата җыеннарга килгәндә Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталы аша түләгән очракта бирелә торган ташлама башта ук вакытлыча булыр дип күз уңында тотылган. Нигездә мондый ташлама чит ил паспортын иске үрнәктән яңасына алыштырырга теләүчеләргә исәпләнгән. Оплаченная государственная пошлина действует в течение 3 лет. То есть, если вы... Түләнгән дәүләт пошлинасын 3 ел дәвамында кулланырга мөмкин. Әгәр сез аны алдан түләп куйган булсагыз, автоинспекция бүлегенә шушы вакыт эчендә мөрәҗәгать итә аласыз. Ләкин моны Татарстан Республикасы эчендә генә башкарып була. 3 лет она будет действовать, но только в пределах субъекта, то есть в нашем случае в пределах Республики Татарстан. Әмма штрафларга 50% ташлама сакланып калган. Ул административ хукук бузулар кодексының 32-дә 2 маддәсе белән беркетелгән. Леногорск судында исерек машина йөртүче турындагы эш каралды. Әлмәттә яшәүче 19 яшьлек егет руль артына аяк булмаган килеш утырдан тыш машинаны таныклыксыз йөрткән. Хөкем ителүче әнисенең Тойотасы белән идарә иткән. Егет машина ачкычларын сорамыйча алып чыгып киткән. 23 гыйнвар төнендә Чайковский урамы буйлап хәрәкәт иткәндә ул руль белән идарәне югалта. Каршы як юлга чыга һәм кибет кайша. Әлмәтле үзе зыян күрмәгән, әмма транспорт чарасын ремонтлап та торгызып та булмаячак. Суд хукук бузучыны гаепле дип тапкан. Егет 10 тәүлеген полиция бүлегендәге вакытлыча тоту изоляторында үткәрәчәк. Машинаның юлдан чыгып очкан мизгеле видео күзәтү камерасына эләккән.
Акоп өчен шәмнәр ясауга укучылар да кушылды. Аларны моңа Раштуа ширкәвенең мәхәллә вәкиле өйрәтте. 7-нче мәктәп укучылары мондай дәресне ничек кабул итә һәм битараф булмаганнар тагын нәрсә белән ярдәм итә ала. Тулырак киләсе материалда. Когда мы заливаем воском парафином, да, очень важно, когда у нас вот, чтобы на уровень ниже был воск. 7-нче мәктәп укучыларына Акоп өчен шәм ясауның бу һәм башка нечкәлекләре турында үзгә дәрестә аңлаталар. Аны Раштуа гыйбадәтханәсе мәхәлләсе үткәрә. Юлия балалар белән беренче тапкыр гына шөгыльләнми. Гомумән Часовня мәхәлләсе кешеләре хәрбиләргә мобилизация башланганнан бирле ярдәм итә. Һәркем кулыннан килгәнчә булыша. Кемдер оек башлар бәйли, госпиталь өчен киемнәр тегә. 7-нче мәктәп укучылары һәм укытучылары өчен дә мондый акция яңалык түгел. 90-га якын укучы хәрбиләр өчен окоп шәмнәр ясауда катнашкан. Азалия Ганиева фикеренчә, иң катлаулысы савытларга нәкъ менә шәм салу булган. Шуңа күрә кызга остазы булышкан. Соңыннан укучылар балавызлы савытларга җылы сүзләр язылган этикеткалар ябыштырды. Күптән түгел 7-нче мәктәп укучылары, әти-әниләре һәм укытучылары белән бергә шарфлар, бияләй һәм оек башлар җыйганнар. Уку йортыннан 14 артма гуманитар йөк һәм балалар язган 150 хат җибәрелде. Мәхәллә волонтерларының телеграм каналы да бар. Анда хәрбиләргә ничек тә булса ярдәм итүчеләр берләшә. Шулай ук Пушкин урамы 49 адресы буенча урнашкан Раштуа храмы гыйбадәтханәсенә килергә яки Казан кафедраль соборы каршындагы гуманитар ярдәм үзәгенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Зәй районы халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга бергәләшеп ярдәм итүләрен дәвам итә. Волонтерлар азык-төлек җыялар, окоп өчен шәмнәр ясыйлар, шифалы майлар әзерлиләр, киемнәр тегәләр. Пунктларның берсендә волонтерлар инде 2 ай дәврендә маскировкалау челтәрләре үрә. Биредә һәр вакыт кеше күп, ләкин ярдәмче куллар барыбер җитми. Адилә Борханова дәвам итә. Бар күңел җылысын биреп, әби апалар махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен маскировкалау челтәре үрәләр. Волонтерлар төркеменә төрле яшьтәге төрле һөнәр ияләре җыелган. Һәрберсе мөмкин булганча ярдәм итәргә тырыша. Берәүләр тукма алып килә, икенчеләр тасма рәвешендә киссе, өченчеләр ятмәгә үрә бара. Бу стилдә челтәр үрү өчен тасмалар әзерлиләр. Әлеге эшкә дә старып киткән апалар. Челтәрне үрүнең аерым техникасы да, кыенлыгы да юк. Зур осталык та таләп итми. 2 ай элек ачылган ярдәм җыю пунктында ярдәмчел Зәй халкы белән 85 махсус челтәр ясалган. Тагын 60 килограмм челтәр алып кайтканнар. Хәзер шуңа тасма үрергә кирәк. Материаллар җитәрлек, тик эшче куллар җитми диялар. Әлеге гуманитар ярдәм җыю пунктында эш гөрләп бара, булышырга килә алмаганнар өйләрендә окоп шәмнәре, эшүдән саклаучы мәзләр ясыйлар. Аларны ясау өчен балавыз, парафин, төрле майлар китерәләр. Җылы оек-баш бияләйләр, киемнәргә кадәр тегеп алып киләләр. Теләге булган һәркем маскировка челтәре үрүчеләргә ярдәм итә ала. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Лениногорск картодромында тизлек һәм адреналин яратучылар очрашты. Биредә Дасафның ачык кубогы узды. Ярышларда 114 пилот катнашты. Картингчылар Татарстан һәм Башкортстан шәһәрләреннән килгән. Спортчыларның кызу узышларын безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Узышлар картларының 9 классы буенча узды. Финишка кадәр барысы да барып җитә алмады. Я кемнеңдер моторы сүнә, я трассадан чыгып очалар, я идарәне югалталар. Лениногорск данын 12 узышы яклады. 14 яшьлек Артур самолет пилоты булырга хыялланган. Мондый ярышларда беренче тапкыр катнаша. Карт клубта сентябрьдән шөгыльләнә. Үсмер инде күп нәрсәләргә өйрәнгән. Тренер идарәне югалтмыйча дөрес итеп борылышларга керү алымнарын аңлата. Артур бу осталык аңа киләчәктә машина руль артында утыргач файдалы булыр дип саный. Пилотның әнисе дә улының шөгылен хуплый. Аның сүзләренчә, клубтагы дәресләр улына зур файда китерә, өстәвенә халыкны чыныктырга да ярдәм итә. Оештыручылар Дасафның Лениногорск бүлеге. Алар инде 8 ел дәврендә әлеге картодромда ярышлар үткәрә. Бирдә трасса катлаулы, текә борылышлар да бар. Аны яулау максаты белән төрле шәһәрләрдән яшь пилотлар килә. Удачи вам и побед! Иң кечкенә катнашучыга 9 яшь, өлкәненә 56. Пилотлар үзләренең җиңүләрен Россия герое Дамир Исламов истәлегенә багышладылар. Небольшой ветер, он не помеха. Он даст вам возможность еще закалять и свое здоровье и становиться юные друзья, еще взрослее и сильнее. Трасса уңайлы урында урнашкан. Юл аша чыксаң, Лениногорскның карт клубына эләгергә мөмкин. Узышчыларга күнекмәләрен камилләштерү өчен уңайлы урын. Бу картодромда ярышлар соңгы тапкыр үткәрелә. Участок төзелеш өчен бирелә. Тик узышлар тарихы моның белән генә тәмамланмаячак, дип ышандыра оештыручылар. Тренерлар инде яңа мәйданчык сайлый.
Ярыш нәтиҗәләре буенча Сарман командасы 1нче урынга лаек булды. Лениногорскларга көмеш медаль эләкте. 3нче урынны Баулы алды. Шиплар классында 1нче урынга Урысу лаек булды. 2нче урынны Ярчаллы, 3нчене Баулы алды. Шәхси зачетта Лениногорскның 2 спортчысына медальләр тапшырылды. Алтын Егор Митрофановта, а Данил Кенин бронза алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.